Марат Көтөш, быйылғы ауыл қожалығына нинди бәя берер идегез? Игенчилик, тірлекчилик тармагында нинди күрсәткечләр булды? Қожалыклар үзләренең икътисади хәлләрен яхшырта алдылармы? Ел тотыраклы үтте. Елны уңышлы тамамладык дип әйтәбез. Һәм үзебез хәтта җиңеп тамамладык. Әйтәләр бит, иң авыры үзеңне үзең җиңү дип. Менә бу соңгы елларда табигатьнең торышы игенчелек елы өчен бик кулай булмады бит инде. Без бик күп чаралар эзләдек. Әгәр дә бу һава торышы даими гел шулай була торган булса, без нишләр идек дип. Һәм менә соңгы елларда елдан-ел өйрәнә, тәҗрибә туплый без үзебезне үзебез таптык. Һәм менә беренче нәтиҗәләрен хәзер күрә башладык. Абылай караганда җәйнең торышыннан 2016 елның җәй айлары 2010дан һичбер нәрсә белән дә аерылмады. Эсселек буенча да, корылык буенча да, әмма ләкин без елны 4,3 миллион тоннадан артык икмәк үстереп, җыйнап алып тәмамладык. Игенчелек елы буенча гомумән без 10% үсеш белән, натура күрсәткечендә үткән елга чагыштырганда үсеш белән елны тәмамлыйбыз. Хәтта язның килешеннән караганда уҗымнарның чыгышы яшел хәтпә кебек иде бит инде. Без елны рекордлы итеп булмасмы дигән хыял белән дә яшәгән идек һәм үзебездән торганның барысын да эшләгән идек бу мәсьәләдә. Менә табигать әйткәнемчә үзенең үзгәрешләрен кертте. Әмма ләкин бу кадәр күләмдә җыеп алынган икмәк ул республикабызда тулысынча тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Читкә берникадәр товарлык ашлык сатарга яки аның продукциясын сатарга да безгә мөмкинлек бирде. Ел тагын үзенчәлекле нәрсә белән без тармакны тулаем исәпкә алып сөйләшсәк, терлекчелекне дә кертеп, соңгы 3 елда һәр елны 4-тән артыграк процент, быел инде 5%-тан артыграк без чагыштыру күрсәткечләрендә үсеш белән тәмамлыйбыз. Һәм хуҗалыкларның икътисади яктан ныклыгы берникадәр үсә башлады. Елның бу ахырына таба бигрәк тә сөтчелек тармагына да базарның торышы уңай килде. Без бүгенге көндә авыл хуҗалыгы предприятиеләре үзләрендә җитештерелгән сөтне эшкәртү предприятиеләренә үткән елга чагыштырганда 4-5 сумга һәр литр кыйммәт кирәк саталар. Бу халыкның күңелен күтәрергә бик нык булышты инде безгә. Шәхси хуҗалыклардан сатыла торган сөтнең дә шул исәптән бәясе үсте бит. Шуңа күрә авыл җирендә халыкның кәефе әйбәт. Әмма ләкин бу әле тынычланырга бер сәбәп тә калдык куймый безгә. Ни өчен дигәндә, безнең уртача хезмәт хакы тулаем республиканың уртача хезмәт хакыннан әле хәйран калыша. Шуңа күрә безгә башка тармаклар белән чагыштырганда үзебездәге хезмәт хакы үсешен кызурак темплар белән арттыра барып, бер 4-5 ел эчендә шуннан да артыкка сузмыйча куып тотарга кирәк уртача республика хезмәт хакы күләменә җиткереп. Бу бигрәк тә бәйле авыл җирендә кадрларны тотырлыклы саклап калу өчен, бу бәйле авылның тормыш укладын дәрәҗәле итү өчен бик күп социаль программалар хәл ителә республикада. Без үзебез дә аның шаһиты бит инде 30-дан артык социаль инфраструктура программалар бар республикада, президент программалары дип атыйбыз без аларны. Менә аның өстенә әле урында эшләп яшәүче кешегә хезмәтенә лаеклы хак та кирәк. Менә сөтчелек буенча матур үзгәреш безгә беренчедән нык ярдәм итсә, икенчедән менә ашлыкның тулай җыемын алдагы елда без яңадан 10%-ка үстерү максатын куябыз. Инде үзем шәхсән республиканың барлык инвесторлары белән очрашып чыктым, аерым һәрберсе белән. Аларның елдан ничек тәмамлаулары карап, аларның нинди тарырак урыннары бар, игътибарны күбрәк җәлеп итәргә кирәк булган һәм киләсе елга уртак максатларын ничек билгелибез алар катнашында. Елны шуңа күрә гомумән алганда күңелдә аның нәтиҗәләреннән канәгатьләнү хисе белән тәмамлыйбыз дип мин ышанып әйтә алам. Безнең президент әйтә бит инде
Авыл милләтебезнең чишмә башы дип сез ничек уйлыйсыз? Менә хәзерге заманда безнең халкыбызның күпчелеге шул исәптән яшьләр шәһәрләргә киткән вакытта шулай дип әйтеп буламы? Ул авыл саклап калдымы ул үзенең шушы чишмә башы булуын? Әгәр дә авыл хуҗалыгы министры авылны яратмаса, аңа бу урында эшләп торасы юк. Иң беренче таләпләрнең берсе министрга ул авылны һәм авыл хуҗалыгын яратырга тиеш һәм аның тирән фәлсәфи нечкәлеген дә таный белергә тиеш. Әйтәләр бит әле, менә күз белән күреп, колак белән ишетеп, аяк белән йөреп кенә түгел, арка белән тоя торган шундый авылның бер үзенчәлеге бар. Бәлки аны тирәнтен тану һәм аңлау өчен шунда туып, шунда яшәп, шул халык белән бергә эшләп карарга кирәктер. Менә минем үземә бик нык булышты, хезмәт биографияны башлап җибәргән вакытта ук терлекчелек фермасында гади ветеринария табибы булып эшли башлау. Менә мин анда йөзләгән гади авыл кешесенең язмышы белән турыдан-туры очраштым. Аларның гозерләре, тормыш проблемалары, уй мәшәкатьләре белән инде менә аларның күңелен кешеләрчә танырга өйрәнү, миңа алар хәленә кирип, аларның үтенечләрен, гозерләрен дә хәл итәргә, менә үзеңнеке кебек итеп, үзеңне шул хәлгә куеп карап, мәсьәләне хәл итәргә мине өйрәтте. Мин бик хөрмәт белән карыйм авыл кешесенә. Дөрес, авылда да бик күп процесслар бара. Үзең әйткәндәй, әзрәк күз ачыграгы, кулыннан эше ныграк килә торганы, телне остарак белгәне, үзенә кулайрак тормыш шартларын әлбәттә Казан тирәсеннән, район үзәгеннән ким дигәндә эзли, яки башка шәһәрләрдән. Гәрчә авылда социаль шартлар ул кадәр мине уйлавымча бик нык калышмый, күп эшләнә бит республикада, авыл җирләре эчендә. Менә безгә дөрес Казан белән тиңләшергә, аның белән ярышу мөмкин түгел. Ул инде безнең мәркәзебез, республиканың баш каласы, аңа шундый игътибар булырга тиеш, анда шул дәрәҗәдә проблемалар хәл ителергә дә тиеш. Бу очракта авылны чишмә башы булуын саклап калу өчен авылда хезмәт белән, тормыш белән яши торган халыкка шәһәрнекеннән ким булмаган күләмдә хезмәткә хакны түләүгә ирешергә кирәк. Бәлки артыграктадыр. Авыл җирендә эшләп яшәү дәрәҗәлерәк һәм керемлерәк булырга тиеш. Менә бу мәсьәләдә әле безнең эшләшүләребез бик күп. Бик күп. Менә соңгы елларда шуңа күрә шушы мәсьәлә хәл ителмәгән аркасында да соңгы елларда безнең авыл җиреннән шәһәрләргә китеп урнашучыларның саны хәйран. Әле без күптән түгел генә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшин белән авыл җирлекләре, район башлыклары белән зона киңәшмәләре үткәрдек, еллык нәтиҗәләрне йомгаклап инде. Нәкъ менә авылда халыкның хезмәт активлыгы мәсьәләләренә анализ ясап. Безнең 2000 ел белән чагыштырып караганда авыл җиреннән 88 мең халык яшәүче халык саны кимегән, 88 меңгә. Менә ул 88 меңнең 65 меңе әлбәттә яшьләр. Яшьләрнең кайберләре үзләрен авылда таба алмыйча һәм үз язмышын киләчәктә авылда күрмичә, күбрәк шәһәрне яраталар, үз итәләр. Бәлки бундай яшь кешенең тормыш фәлсәфәсе, аның фикерләү психологиясе белән дә бәйледер. Ничек кенә булмасын, Татарстанда республика авыллары безнең яшәү рәвешебезнең тотнаклы нигезе булып санала. Авылда бит һәр кешенең тормышы уч төбендә кебек. Кичтән синең гаиләңдә яки улың, кызың, балаң белән, үзең белән ниндидер бер хәл булган булса, иртә белән көтү куганда бөтен авылны белә. Авыл кешесе бер-берсе алдында үзенең шәхси язмышы белән җаваплырак. Шәһәрдә бер күп катлы йортта, бер подъездда өстәге һәм астагы этаждагы яшәүчеләр берсен-берсе еллар буе хәтта күрмичә, танымыйча яшәргә мөмкиннәр. Урамда узышканда да танымыйча, исәнләшмичә дә китәргә мөмкиннәр. Авыл җирендә тормыш көзгедәге кебек. Менә авылның шушы яшәү рәвеше авылны үзең әхлакый ягыннан да, рухи күзлектән дә җаваплырак
һәм аны чистарак итеп яшәргә мәҗбүр итә. Әле күп эшләргә кирәк авылны саклау өчен. Авылда бөтен кеше дә авыл хуҗалыгы белән генә шөгыльләнергә тиеш дигән андый таләп принцип юк. Һөнәрле кеше күңеле яраткан һәр төрле эш белән шөгыльләнергә мөмкин. Менә безнең шуңа күрә дәүләт программаларыбызда алар каралган авылда төрле дәрәҗәдә һөнәрлекне үстерү, төрле дәрәҗәдә инде ихтыяҗ булган хезмәт күрсәтү төрләренә булышлык итүгә корылган. Без менә үтеп баручы елда гына да авыл җирендәге халыкның хезмәт активлыгы өчен аларга булышу йөзеннән республикабыз бюджетыннан 2 миллиард сумнан артыграк ярдәм күрсәттек. Дөрес, мине авыл хуҗалыгы министры буларак күбрәк авыл халкының авыл хуҗалыгы кәсебе белән шөгыльләнүе күбрәк кызыксындыра. Әйтик, башка төрле юнәлешләрдәге эшмәкәрлек белән Иqtisad министрлыгы, сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы күбрәк кызыксынырга тиештер. Миңа бит инде күбрәк авыл хуҗалыгы продукциясен мул җитештерү бурычы да йөкләнгән. Әмма ләкин мин аны уртак бурычыбыз буларак бүлеп карамыйм һәм шушы эшне җиренә җиткереп башкарырга тырышабыз. Бездә бит күп сез әйткәнчә программалар алып барыла, мәсәлән, гаилә фермалары, әмма мин аңлавымча, менә сез теләгәнчә, хөкүмәт теләгәнчә бу проект хөкүмәт шундый акчалардан ничектер ярдәм бирә. Мәсәлән, башка регионнардан да, мәсәлән, Чувашиянең Комсомол районнарында моңа аптырап, гаҗәпләнеп карыйлар, безгә акча бирмәсәләр дә без эшлибез дип карыйлар моңа. Шуны эшлибез дип, сездә акча биреп эшләмисез. Менә шуны ишеткән. Рәмис, акча бит ул акчага көндәш, үзенә үзе көндәш. Акча ул балык түгел, кармак бирү әле. Безнең бик күп программалар шушыңа теләге булган, кәсепкә күңеле яткан безнең авыл кешеләрен әзрәк уятып, кузгатып җибәрү өчен. Без күрсәтә торган ярдәм белән генә бәхетле булып булмый. Әмма ләкин авылның бер өстенлекле ягы бар бу мәсьәләдә. Менә безнең программалар кысаларында каралган суммаларга караганда, безнең ярдәм итү мөмкинлегенә караганда, халыкның эшмәкәрлек, эшлеклелек активы күпкә өстенрәк. Әйтик, шушы үзең әйткән гаилә фермалары программасы буенча безнең мөмкинлек бар икән, 40 гаилә фермасына финанс ярдәме күрсәтү мөмкинлеге. Ә безнең конкурсларда катнашалар 100-100, 120-шәр шундый теләк белдергән авылдан эшмәкәрләр. Димәк, бу дәүләт программаларын әле халыкның кызыксынуы бар вакытта аны арттырырга, көчәйтергә кирәк дигән сүз. Милләтебезнең матур сыйфатларының берсе ул булдыклылык, эшлеклелек, тырышлык. Безнең милләт бик көчле ул яктан. Безнең милләтнең интеллектуаль сәләте дә бик югары. Дөрес, ул һәр даим камилләшүне таләп итә. Менә республикабызның соңгы еллардагы бигрәк тә бик көчле динамик үсештә булуы, даими эзләнүдә. Без бит инде бер генә федераль ил күләм программалар буламы, үзебезнең республика программалар кысалары турында сүз дә юк. Без аларның һәрберсен кулачлап үзебездә гамәлгә куярга тырышабыз бит инде. Ул булдыксыз халык белән эшләп булмас иде. Республика гомумән безнең бик актив иҗади тормыш белән яши. Гомумән милләтебезне үрнәк итеп күрәбез. Һәм ул милләт белән алга да барып була, җиңеп яшәп тә була. Һәм әле ул халкыбыз безнең дәүләт тарафыннан күбрәк игелеккә лаеклы. Сезнең белән без чын татар телендә сөйләшәбез. Сез Тукайча дип әйтим, саф татар телендә сөйләшә. Без синең белән Казан арты егетләре бит. Синең белән мин дә татарча сөйләшмәшәк. Кем татар телен сакларга тиеш булыр инде, Рәмис? Менә кызганычка каршы бит инде дип әйтим, инде безнең менә шушындай әңгәмә корырга мөмкин булган астанды министрларыбызның берсе сез. Шул менә сезгә шул сорауны бирәс килгән иде. Менә хәзерге вакытта без күзәтәбез, менә авылларда да балаларның
рус теленә күчүен сез ничек уйлыйсыз? Менә моны авылларда күп йөргән, күп гомерегез буе эшләгән кеше буларак, менә моның сәбәпләрен нәрсәдә күрәсез һәм бу сезнең теге профиль эшчәнлегегез булмаса да, бу хакта уйлаганыгыз сезнең бармы? Ул проблема безнең һәр татар гаиләсендә бар. Хәтта үзебезнең гаиләдә дә. Гәрчә тулысынча гаиләдә үзебез дә, балалар да гел татарча аралашабыз, сөйләшәбез. Менә оныклар балалар бакчасына йөри башлый, бер айдан русча сөйләшә башлыйлар. Хәтта өйдә безгә килгәннән соң да русча сөйләшергә маташалар. Андый вакытта мин аларга русча сүз әйтсәләр эндәшмәскә тырышам. Кабат татарча сүз әйткәнчегә кадәр аның соравына эндәшми торам. Менә без үзебез гаиләдә мәсьәләне ничек куябыз, аннан бик күпкә бәйле. Безнең мәсьәләне ничек кую? Безнең үзебезнең телебезгә мөнәсәбәтебезгә бәйле. Әгәр дә без үзебезнең милли телебезгә, ул татарларга гына кагылмыйдыр бәлки, ташка үлчәрлек кенә дигән бәя белән кагылабыз, саныйбыз икән. Ул очракта, әлбәттә, андый тенденциялар тискәре. Телне оныту, аның дәрәҗәсен киметү, дәүләт күләм әһәмият бирү сорый торган юнәлешләре дә бар. Менә 90-нчы еллар башында безнең милләтебезнең милли аңы уянып, кузгалып, бер бик көчле үсеш чоры кичерде бит. Без синең белән аның шаһитләре. Ул вакытта хәтта республикабызның төрле киңәшмәләрендә, җыеннар, урамда татарча сөйләшү нидер бер дәрәҗә, горурлык кебек иде. Менә бу халәт кызганыч соңгы елларда суына башлады. Бердәм дәүләт имтиханнарының рус телендә булуы да, аннан соң татар телендә кая китеп була дигән сораулар авыл җирендә бик күп гаиләләрендә борчый бит инде. Минемчә, рус телен камил өйрәнү теләге һәм таләбе татар теленә зыян китерергә тиеш түгел. Безнең менә монда күңелдә булырга тиеш. Милли горурлык һәм шушы милли традицияларыбызны алдагы буыннарга түкми-чәчми җиткерә бару. Менә Кытай татарлары бар, фин татарлары бар. Чип-чиста. Безгә караганда күпкә камилрәк сөйләшләр татар телендә. Югыйсә аларга, алар яши торган илдә татар теленең кирәге юк. Аларның күңелендә, йөрәгендә утырау. Менә без әгәр дә үзебезнең халкыбызга шушы аңны, шушы инануны кертә алсак, яисә кемнәрдә бар аны саклап кала алсак, тормышның менә шушы ыгы-зыгыларына, дөнья кууга гына әйләндереп калдырмыйча бөтен ихтыяҗны. Без бу кыйммәтләрне саклый алырбыз. Әмма ләкин менә син әйткән бу борчылу минем күңелдә дә бар. Аның өстенә мин бит әле үзем Чиста татар районында бөтен эш киңәшмәләрен, депутатлар җыеннарын, башка чараларны гел татар телендә генә өйрәнеп, гел татар телендә сөйләшеп, шулай эшләп яшәп килгән кеше бит инде мин. Әле безгә бит синең белә кемнәндер рус телендә ниндер мәгълүмат ишетәбез икән, аны башта рус телендә кабул итәбез, баш белән. Аны күңелдән тәрҗемә итәбез. Аннан соң ул кешегә тәрҗемә иткән фикерне җиткерәбез. Дөрес, җиңел түгел. Әмма ләкин күңелдәге милләтне ярату, аны хөрмәтләү, аның традицияларын, гореф-гадәтләрен шул исәптән телне дә саклау, мәдәниятен саклау, ул безнең күңелдә өстенлек белән барырга тиеш. Сез үзегез дә сорауны әйттегез, татар теле белән кая китеп була дип, шул сорауны бирүчеләргә нинди җавап бирер идегез? Сорауны ешештергә туры килә. Мин турыдан-туры әйтәм. Син рус телендә яхшы бел, татар телендә камил бил. Дөньяда, тормышта, һәм хәтта безгә таныш булган бик күп шәхесләр арасында ике телне генә түгел, 7-8 телне камил белүчеләр бар. Ул татар теле белән кая барып була дигән сүз ул ялкаулык билгесе.
тілне үйренергә теләмәү. Безнеке кебек матур әдәбият кайда бар? Бездәге кебек моңлы матур сәнгать кайда бар? Әгәр дә без шушыны да танымыйбыз икән, ул кешегә матур бәһа биреп булмый инде. Менә тырышлыкны хезмәттә муллык тудыруда гына түгел, тырышлыкны үзебезнең рухи аңыбызны ныгытуда да бик киң колач белән кулланырга кирәк. Сізні өзіңізді әдәбият сәнгатьне яратучы кеше дип беләбез, шулай ук менә сез язучыларга иҗади экскурсияләрдә оештырырга ярдәм иткән идегез. Сез үзегез әдәбиятта, сәнгатьтә кемнәрне укырга яратасыз, кайсы шагыйрьләрне, язучыларны, һәм менә сезнең фикерегезчә бүгенге әдәбиятта сезне кызыксындыра торган темаларга язучылар бармы? Менә авыл турында мәсәлән. Бу иҗат, әдәбият әһелләрен районнарга йөртү бирәк тә җәйге чорда бит инде ул безнең ул авылдагы тормыш фәлсәфәсен тирәнрәк әдәби әсәрләрдә ачу максатында авылның чын мәгънәсендәге хезмәт геройларын күбрәк күрсеннәр, танысыннар әле, һәм бу кешеләр безнең бу авылның хөрмәтле кешеләре, аның атаклы шәхесләре шул исәптән безнең әдәби әсәрләрдә урын тапсын дигән исәп белән алар турында күбрәк язылсы дигән максат белән эшләнгән шул безнең. Шуңа күрә һәр елны без шундый конкурслар үткәрәбез бит инде. Аның нәтиҗәсе төрле. Дөрес, мин аңлыйм инде ул ике барып кайтып яисә бер ел эчендә ул Омар Башировларныкы, Мөхәммәд Мәгдиевлар, Гариф Ахуновларныкы кебек теге көчле буыннан буынга бара торган романнар язу җиңел түгелдер. Әмма ләкин шундый максат куйган идек. Китап укырга вакытым юк. Мин моны үземнең кимчелегем буларак танып әйтәм сиңа. Инде әле бер чор Роберт Миңнуллин Татарстан Яңа Гасыр каналында китапка багышланган матур тапшырулар циклы алып барды. Ул мине әллә ничә мәртәбә шул тапшыруга чакырды. Мен әйтәм, Роберт Мөгаллимович, син мине ул тапшыруга чакырып, нинди китаплар укыйсың әле, син шулар буенча, шул әсәрләр буенча фикер уртаклашыйк әле дип, мине кеше алдында көлкегә калдырырга чакырасың дип, шуңа күрә ул тапшыруга да барырга читенсенгән идем. Минем күңелдә калган авыл тормышы турында күп мәкаләләрдән мен иң беренчесе әйтер идем, менә Мөслимдә Фуат Садриев дигән абзый бар. Хәтерең булса, ул чорда без аны нәкъ синең кебек неформал буларак кабул иттек инде. Менә ул үзенең авылдан хатлар дигән бик күп аның мәкаләләре, очерклары чыкты бит. Ватаным Татарстан газетасында барды ул. Дистәләгән санда. Менә ул бөтен барлыгы белән, бөтен хаклыгы белән авыл тормышының, андагы бара торган төрле үзгәрешләр, матуры гына түгел, андагы бара торган тискәре күренешләрне дә, андагы хуҗалык итүче субъектларның халык белән нинди мөгамәләдә булулары турында. Гомумән авыл тормышын бик тирән чынбарлык белән ачкан иде. Мин хәтта берничә газета номерында аның шушы мәкаләләрен карап барганнан соң аңа шалтыратып, аның белән фикерләр белән дә уртаклаштым. Министр буларак республиканы күбрәк матур ягыннан гына күрәсе килгән кеше буларак мин аңа әйтергә дә мәҗбүр булырга тиеш идем. Абзый әзрәк матурлабрак яз инде дип, әмма ләкин мин аңа сезнең бу фикерләрегезгә мин тулысынча килешәм дип, аның бу мәкаләләрне шулай бәя бирдем. Аннан соң Ком сәгате, ул безнең Камил Кәримовныкы бит, әйме? Менә ул әсәр, Кысыр Гариф дигән Мөхәммәд Мирзаның, безнең элекке Язучылар союзы идарәсенең җитәкчесе булып эшләгән иде бит инде ул. Марсил Галиев, Тимә, яшәсен дип. Мин китапны йотлыгып, кат-кат эшенә тирән кереп укый ала торган кеше түгел. Мин ничектер тынгысызрак кеше.
китап оқу үшін сабыррақ болырға керектір енді. Міне китапларым бек көп. Келешекте насип болса әзірек жеңілірек ішлерге көшкеннен соң уақыт көбірек қалған уақытта көбірек китап оқырбыз. Енді әлі бір күнде Илдар Юзеев турында бек матур. Аның біле-білеге ортақ язмыш кешірген авторларның шундай аның қарата болған хисләре мөнәсәбәте турында зур гына бір китапны қарап шықтым. Искиткеч лирик шәхес бит инде ул. Мәрхүм урын җимакта булсын. Бұлай, менә гаебімні таныйм, сенің алда қызарып әйтәм, тамашашылар алдында мен китап оқып, китап яратушы шәхес дип үзем мақтан алмыйм. Сезнең әйткәнегез бар, менә җырлардан да, менә мәсәлән, Зейнәп Фәрхетдинованың, мәсәлән, ул турындагы шигырьләрен Әмгамәт Набаевның яратам әйткәнегез истәме. Ничек уйлыйсыз? Менә хезмәт кешесен популярлаштыра торган, авыл кешесен, авыл хезмәтен популярлаштыра торган хәзер җырлар сезнең менә күңелегезгә керәме? Очратканы бармы? Җитәрлек дип саныйсызмы мондайларны? Безнең республикабыздан авылдан чыккан бик күп дәрәҗәле шәхесләр, җитәкчеләр, төрле дәрәҗәдә эшмәкәрләр, алар үзләренең туган авыллары турында күп җырлар яздыралар. Шырында әле районда эшләгән вакытта мин бик яратып эшләдем. Мин Балтач районында Медхат Меншин дигән безнең абзый бар радиода. Бик матур шигырь язган иде, һәм шул шигырьгә җыр яздырган идек. Таш өстендә гөлләр үстерде кешеләрен синең Балтачым дип. Менә авыл турында җырлар бик күп. Әмма ләкин авыл турында җыр язырга қолына каләм алган яки аңа шигырь язарга каләм алган шагыйрь яки композитор ул авылны тирәннән аның бөтен нечкәлеге белән, аның яшәү рәвешен эченә кереп, өйрәнеп, танып язарга тиеш. Авыл турындагы җырларның шуңа күрә дә барысы да озын гомерле түгел. Инде ул такмак буларак кына язылган җырлар, алар халык күңелендә озак улай саклана алмый. Менә Сирина Зайнетдинова турында әйттең бит инде. Аның бик күп җырлары бик халыкчан. Ул чыннан да бик халыкчан җырчы. Яшәү матур. Яшәү нинди матур. Менә бик тормыш мәгънәсе. Бәхет өләшеп, шатлык өләшеп. Мәхәббәт турында бик күп җырлар бар. Менә безнең элекке Казан егетләре группасы җырлый бит. Бик сагынсаң, әгәр мине дигән. Роберт Миңнуллин күптәнге шигыренә Чаллыда яшәп иҗат итүче композитор Ринат Губайдуллинның җыры. Менә бу егетләр ничек итеп тартып чыгардылар бу җырны. Аның өстенә менә күптән түгел Миләүшә Туганова бик зур тырышлык белән эшләп чыгарылган фильм Ак чәчәкләр. Менә ул ак чәчәкләрнең җырын күз алдына китерсәң, аның шигъри эчтәлегенә никадәр дәрәҗәдә аның музыкасы, моңы туры килү. Бу җырны тыңлаган бер генә кеше дә битараф кала алмый. Umuman milli сәнгатебезне яратырга кирәк. Яратырга кирәк, шул сәнгать, шул иҗат белән бергә яшәргә тырышырга кирәк. Сезне үзегезгә менә сәнгать ничектә булса булышамы үз кешегездә? Әлбәттә. Минем дә бит күңел таш түгел, Рәмис. Мин дә нак барлык менә милләттәшләребез кебек хыяллана да беләм, моңсулана да беләм, уйлана да беләм. Уйлы күңел уйланганда күңелгә моң килә. Моң ул безнең бер татар сәнгатенә хас. Хәтта бик күп кешеләрдән ишеткәнем бар, моң дигән сүзнең русча тәрҗемәсе дә юк дип.
Без моңлы халык. Без булдыклы халык. Sizin bilen yaڭа ел алдында сөйләшәбез. Авыл хезмәтчәннәренә, авыл халкына нинди теләкләр җиткерер идегез? Менә мин сүземне башлаган идем. Әгәр дә авыл хуҗалыгы министры Татарстанның авылның яшәү рәвешен һәм авылдагы яшәүче халыкны яратмаса, аңа министр булып эшләп торасы юк дип. Менә мин гомерем буе күпме авыл хуҗалыгында эшләп, яшәп хезмәт итәм. Искиткеч зур хөрмәт белән авыл халкы белән яшим. Аларның һәрберсенең менә гозер мөрәҗәгать үтенечләрен менә хәл итәсе килә шундый теләк белән. Шуңа күрә аларның менә бу яшәү рәвеше өчен илне көнне тук итеп, азык-төлек җитештереп тә һәм үзләренең шәхси яшәү үрнәге белән бөтен җәмгыятькә өлге булып яшәп гомер итеп эшләп яши торган авыл халкына бик рәхмәтлемен. Бу елгы хезмәт нәтиҗәләре өчен дә. Дөрес, без әле авыл халкы алдында бурычлы булып калабыз. Аларга лаеклы өлешне без дәүләт тарафыннан биреп бетерә алганыбыз юк. Бәлки ул һәр чак шулай булыр. Авыл бит ул сабыр. Авыл фидакар. Ул хәтта үз өлешен алып булса да дәүләткә, шәһәргә бирә. Ул электә шулай булган. Ул әле бүген дә шулай. Менә шушы ихлас рәхмәт хисләрем белән тәбрик итәм, котлыйм барлык авыл хезмәтчәннәрен. Алай гына түгел, республикабыз халкында. Чөнки авыл аерым, шәһәр аерым яши алмый. Без тулы канлы тормышлы бер җанлы организм барыбыз бергә. Яңа еллар һәрберебезгә исәнлек, саулык алып килсен. Инде күңел белән сабыйлык чорына кайта һәркем яңа елны каршылаганда ниндер могҗизага өметләнә. Күңелдәге уй теләкләр кабул булсын. Гаиләләр тигез булсын. Табигать та безгә үткәненә караганда шәфкатьлерәк булып, илне көнне тагы да мулрак уңышлар белән, югарырак нәтиҗәләр белән куандырырга язсын. Ихлас күңелдән яңа ел белән барлык республикабыз халкын.